Бәхетләрдә үтәр кебек гомер, мәхәббәттә барысы елеп, язлар җиткәч көзге яңгыр булып, нигә елый күңел өзелеп, эзсез үтми икән бу сөюләр, йөрәкләрдә кала яралар, төзәтергә иде ялгышларны, яшьлекләргә кайтып яңадан. Эзсез үтми икән бу сөюләр, йөрәкләрдә кала яралар, төзәтергә иде ялгышларны, яшьлекләргә кайтып яңадан. Сөю канатлары каерылмасын, сөенечтән яшьләре тамсыннар, яратканнар янсын бер учакта, ялгышканнар юлын тапсыннар. Эзсез үтми икән бу сөюләр, йөрәкләрдә кала яралар, төзәтергә иде ялгышларны, яшьлекләргә кайтып яңадан. Эзсез үтми икән бу сөюләр, йөрәкләрдә кала яралар, төзәтергә иде ялгышларны, яшьлекләргә кайтып яңадан. Яшьлекләргә кайтып яңадан.